Bu günlerge amma uluğun çakır nehliyeger sıtanara штанганы раннига инвалидтер кердилергар күрәк боланаста. Мелитанетта каманды күрәктәһе оройонга анмаңны гытыныдылар. Күрәк улуу кайы хәттән сылын чәчитнән итәннә китәнчә ванага сыллаха амма ытыллыктах. Сәттес сахасырын роттарын спортивный анюларгар белемләни тәрәһенен быһытнан ытылынна. Санатан әтте хабонюларга адаптивный спорт ан басыгдын керен берәхтәх. Бүгін олар, конечно, улахан белемнә оқ. Олқынан бана то бары күрәктәһен барар. Шуйга таддыһар. Оғлар календар, җоннар календар булды. Күрәктәһен әлбәт. Ячиди. Күрәхә улус нәһәлектериттән опсая хөрбәтчә киһе кәлән кыттынылла. Белетән әттәхә улуска бу көрин кәннеке кәмгә сайдан жарыктанар киях сана әлби турар. Ал курдук аммата ахсыз көрүңнәх коррекционный школа тахсус кылаһын йөренәчтә Сардана Семенова бу көрүңү сөбүлән былырыңыттан утумнахтык жарыктанар. Чыннары нин сайдалар. Оннаңлык тугун нин каяр сайдар, әти нин барда сайдар. Онна тох жүгә болар итен барда. Хайдарга. Күрәхтәһи түмүнгенән әрҗаңга агыһан килә баскы местә Самарсунтан конына Фигнат, агыһан киләттән үһә яһнахтырга Чакыртан Захаров Николай, жакталларга Алтон килә Сардана Семенова, Алтонтан үһә яһнахтырга Чакыртан Баранкевич Лариса тигестиләр. Онан бу курдук аммалуын күчтәх саналах энникер әлләһен белиттере, аларның халбакка, Аллаһ хатырыттан сабныбакка күчтәх сананан Аллаһ гытта тәңе хардылылар. Тамара Бочугурова, Рустам Пуда, филиал Иткин, Саха телевидениете, Амма.